Әссәламә галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. 2023 елда әле беренче очрашуыбыз. Тизлек һәм үзгәрешләр хас булган заманда яшибез. Барысына да өлгерергә, барысыннан да хәбәрдар булырга кирәк. Авыл һәм аграр тармакка юнәлдерелгән программалар да гел үзгәреп, яңарып тора. Агымдагы елда да без сезне алар белән даими таныштырып барырбыз дип ышандырабыз. Моңарчы да безнең белән элемтәдә булып, борчыган мәсьәләләрне, урындагы хәлләрне хәбәр итеп тордыгыз. Киләчәктә дә аралашып эшләрбез дип өметләнәбез. Авыллар язмышына, авыл хуҗалыгының киләчәгенә битараф булмасак иде, җәмәгать. Бүгенге чыгарылышта саклану чараларын үтәмәүчеләргә килгән зыянны каплау туктатыла. Дуңгызларның Африка чумасына каршы тору таләпләре катгыйланды. 1 февральдән шәхси хуҗалыктагы сыерлар да алкалы булачак. Бу яңалыкны авыл халкы ничек кабул итә? Апаска кайткан венгр таналары үзләрен ничек хис итә? Аларның хәлен белешергә Венгрия вәкилләре үзләре килде. Хәләл ит ничек җитештерелергә тиеш? Галәветдиновлар утарыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. 470 миллион данә саклану вакцинасы ясалган. 59 миллионнан артык паразитларга каршы эшкәртү уздырылган. Әле тагын күпме биоматериал һәм диагностик тикшеренүләр үткәрелгән. Бу саннар республика ветеринарларының 2022 елда башкарган эш күләме. Узган елның тагын бер мөһим вакыйгасы дуңгызларның Африка чумасы нәтиҗәсендә кертелгән карантинның гамәлдән чыгарылуы. Әмма бу әле вирус таралу куркынычы бетте дигән сүз түгел. Биологик саклану дәрәҗәсе түбән булган шәхси хуҗалыклар, аерым чучка асраучы фермалар да бар. Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелегенең Татарстан бүлеге һәм баш ветеринария идарәсе узган атнада еллык эшчәнлекләренә нәтиҗә ясады. Коллегия барышында яңгыраган фикерләр һәм яңалыклар турында тулырак итеп киләсе язмада тукталырбыз. Дуңгызларның Африка чумасы ничек кенә куркыныч булмасын, авылларда чучка асрыйлар әле. Халык урманга йөрүдән дә туктамый. Димәк, афәт ияртү мөмкинлеге бар дигән сүз. Шәхси хуҗалыкларда баш саны күп түгел анысы. Тик менә зуррак фермаларда меңәр баш мал юкка чыгарга мөмкин. Тикшерүләр нәтиҗәсендә әле дә вирус таралу куркынычы зур булган дуңгыз тораклары очрый ди ветеринарлар. Саклану дәрәҗәсе түбән булган фермалар Баулы, Бөгелмә, Лениногорский, Түбән Кама, Сарман районнарында теркәлгән. Барлыгы 2500 баш дуңгыз авыру йоктырырга мөмкин. 2023 елга куелган төп бурычларның берсе Африка чумасына каршы көрәш ысулларын тагын да көчәйтү. 1 марттан әгәр дә кеше или крестьянский фермерский хозяйство буламы ул, сельхозпредприятие, әгәр дә инде ул таләпләрне ветеринария кагыйдәләрен үтәми икән, менә шундый чиракларда әгәр дә инде маллар чир белән алына торган була икән, могут компенсацияләр түләнмәскә дә. Узган ел республиканың кошчылык тармагын грипп афәтеннән саклап кала алдылар. Шулай да вирус табылган очраклар булгалаган. Алары чит төбәкләрдән кертелгән әзер продукциядә ачыкланып, тиз арада юк ителгән. При мониторном исследовании было выявлено у нас. Тикшерү вакытында кош гриппы геномнары булу ачыкланды. Бу күрше төбәктән эшкәртелеп китерелгән продукциядә табылды. Безнең Татарстан продукциясе сугым цехыннан башлап сату урыннарына барып җиткәнче тикшерелеп тора. Сатуга чыгарыла торган ит, сөт ризыкларына контрольнең нык булуы аңлашыла. Болар белән беррәттән республикага читтән кайтарылган терлекләрне тикшереп кертү зарур. Әгәр куркыныч чирләр үтеп керсә, анысы бик кыйммәткә төшәчәк. Кем безнең тавыклар сатып ала бит инде килә. Маллар сатып алар документ белән алып килсен, рөхсәт алсыннар. Без ул эшләрне бушлай башкарабыз. Әгәр дә инде безгә языла икән, менә шундый субъекттан алып кертергә уйлыйбыз, сыер малымы, сарыкмы, кәҗәме. 4-5 көн эчендә без уже ответ бирәбез. Электронный почтага килеп әйтә, что ул субъектта чиста, документально алыгыз дип. Но безнең һаман перекупщиклар дип әйтәбез инде аларны, документсыз алып кайттылар Казахстандан. Бүгенге көннәрдә Казахстан неблагополучный ящер дигән чирдән. Ул чир экономически нык опасный. Республика хуҗалыкларында бүгенге көндә 600 меңнән артык баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Әгәр алардан мул продукция алам дисәң, даими ветеринария ярдәме һәм күзәтүе булырга тиеш. Бүген фермер хуҗалыкларыннан тыш, кайбер зур фермаларда да мал табибларының булмавы кызганыч әлбәттә. Менә бу проблеманы безгә нитергә өчен как раз кешеләрне кирәк калдырырга җирдә. Менә шуның өчен без инде мөрәҗәгать итәргә уйлыйбыз. Кемнәр бюджетный акчада укыганнар, шулар инде бер өч ел тиеш үзен профессия буенча эшләргә сайлаган профессия буенча инде. Әлегә уй-ниятләр шундыйрак. Казанның ветеринария медицинасы академиясе ректоры белдергәнчә, район хуҗалыклардан максатчан укырга җибәрелүчеләр дә күп түгел икән. Ихтыяҗ булган белгечне хуҗалык үзе җәлеп итәргә омтылмагач, кем әзерләп бирергә тиеш? Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелегенең Татарстан бүлеге белгечләрен моңарчы иң борчыганы еллар дәвамында эшкәртелми, чүп үскән кырлар булгандыр мөгаен. Мәсәлән, бер хуҗа җирне 3 ел эшкәртми һәм 4нче елында милекчене үзгәртеп куя да тагын 3 елга тынычланып кала иде. Киңәшмәдә 2023 елдан башлап аларның хилафлыгын фаш итү җиңелрәк булачак дигән фикер яңгырады. Агач үсемлекләре буенча, теге чирәм үсү буенча, теге методика буенча санап, без можем әйтергә, что бу ел 3 елдан да күбрәк уже использоваться ителмәгән. Шул материаллар буенча уже без менә бүген тапкан җирне дә бер ел эчендә можем теге алып изымать итәргә суд аша. 2022 ел җиңел булмаса да, профилактик эшләрне вакытында башкару нәтиҗәсендә котыру чиренең 7 генә очрагы теркәлгән. Лейкозны да җиңеп баралар. Сыерларның 3%-ын гына савыктырасы калган. Татарстан азык-төлек җитештерүдә әйдәп баручы төбәкләрнең берсе. Бу продуктларның барысы да ветеринария һәм санитария тикшерүе узарга тиеш. Шуңа да 2023 ел ветеринар санитария экспертизасы елы дип игълан ителде. Быел мал табибларының эше тагын да артачак диделәр. Моңарчы зур хуҗалыклардагы терлекләргә идентификация номерларын беркетсәләр, 1 февральдән бу эш шәхси хуҗалыкларда дәвам итәчәк. Сыер асраучы авыл кешесенә бу артык бер мәшәкатьме? Болай фикер йөртүчеләр ялгыша ди белгечләр. Беренчедән, бу авыллардагы малларның төгәл санын алырга һәм һәр сыерның төгәл мәгълүматын булдырырга ярдәм итәчәк. Димәк, сыер асраучылар бүгеннән үк сөтле бикәләренә исем кушып, белешмә әзерләп куйсалар яхшы. Башка төбәкләрдән аермалы буларак, Татарстанда мондый күләмле эш өчен 40 миллион сум акча бүленгән. Сыер хуҗасына акча түлисе булмый дигән сүз. Беренче мәртәбә алка таккан сөтле бикәләрнең хуҗалары белән Гүзәл Хөсәенова аралашып кайтты. Бер үк вакытта кан алабыз, туберкулезация ясыйбыз. Канны бер үтсебез лейкозга, туберкулезацияны тагын эчкеннән тикшерәбез 72 сәгатьтән. Ә уже башланды ул. Менә, әкренләп кереп киләбез. Терлекчелектә йогышлы авыруларга каршы язгы профилактика чаралары февральдә үк башлана. Малларга артык борчу китермәс өчен Биектау районының Айбаш авылында ветеринарлар сыерларга бер юлы идентификация номерлары да беркетеп китәләр. Чираттагы тукталыш Ибраһимовлар капка төбе. Күп еллар дәвамында абзарларындагы мөгезле эре терлек санының 15-16дан кимегәне юк. Терлек тотсаң яшәп була инде ул динде. Сөтне капка төбеннән көн саен җыеп торалар. Бәясе әйбәт 29 сум. Башка әйберне бит капка төбенә килеп бер кеше дә бал да, ит тә сорап йөргән кеше юк, сөтне көн саен алып китеп торалар. Данил Ибраһимов сыерларны читтән сатып алу яклы түгел. Мул сөтле сыерлардан туган тана бозауларны үстереп каплата. Менә бу аклы-каралы кечкенә тана да бераздан мул сөтле сыер булып җитлегергә тиеш. Анасы сөтле, анасы красный степной кызыл сыердан туды ул менә. Шушындый ак бозау булып туды инде. Һәм менә весен үлчәп без аның 380-400 килога якынлашкан вакытта каплатып, менә шуннан да яхшы сыер булмый инде. Мал табиблары Ибраһимовлар абзарында эшне төгәлләү белән Сираҗиевларга юнәлде. Авыл халкында идентификация номерлары беркетүгә карата бернинди шик-шөбһә сизелми. Белгечләр бу хактагы мәгълүматны халыкка бер ел алдан ук тараткан булган инде. Безгә бернинди зыян юк инде аның. Аны үзләре чыдап, үзләре кереп. Молодец алар хәзер. Элек кенә юл көтү янына без сыерларны өстерәп алып төшәдек, анда тотып булмаса. Хәзер өйгә киләләр, өйдә бөтен эшне эшлиләр. Молодцы, рәхмәт аларга. Йорт башы Илгиз агрофирмада механизатор. 3 сыер, 4 үгезләре бар. Терлек азыгы табу, мал асларын чистарту Илгиз җилкәсендә. Ә инде сыер саву, сөт тапшыру, исәп-хисап эшләрен хатыны башкара. Шуңадырмы ветеринарларга Илгиз сыерларның исемнәрен дә төгәл генә әйтеп бирә алмады. Моннан соң терлек туарга идентификация номерлары бирелеп, бөтен мәгълүмат бердәм базага урнаштырылгач, хуҗаларга да, мал табибларына да эшләве җиңелрәк булачак дигән фикергә килделәр. Гомумән җиңеллек китерәчәк. Менә күрә торабыз бит, әле генә күрдек. Иптәшен көтә, даже сыерның исемен дә әйтә алмыйча кайбер менә шундый хуҗалыклар була. Потому что монда бит инде сыер белән генә шөгыльләнми, тегендә чаба кеше тормышны киләргә тырыша. Ул әле бу маллар турында гына уйламаска мөмкин, дөнья тормыш баскан кешене. Шуңа күрә ул каушап калырга да мөмкин. Ә монда инде любой вакытны кердек, уже номер сугылган, чип белән безгә дә карарга җайлы и кайчан туган, кайчан үскән, кайчан кая китә, барысын да белеп торабыз. Биектау районы буенча Шәхси хуҗалыкларда 3200 ләп терлек бар, мөгезле терлек. Бөтенесе бергә 16 500 район буенча. Менә быел җайлы булсын өчен яз көне кан туберкулизация ясар алдыннан без терлекләргә сан куябыз. Уң як колагына безгә карап торганда инде уң як колагына электронный чип, сул як колагына сан куябыз. Статистика мәгълүматларына караганда, Татарстанның 75% мөгезле эре терлегенә идентификация номерлары беркетелгән. Димәк, алар теркәлү узган дип бәяләнә. Калган 15% шәхси хуҗалыкта асралучы маллар. Данная процедура идентификации должна у нас полностью завершиться. Бу эш 24 елның 1 мартына кадәр тамамланырга тиеш. Бөтен идентификация үткән хайваннар Россельхознадзор идарәсенең Хриот бердәм хисап системасына кертеләчәк. Бу безгә баш санын контрольдә тотарга һәм куркыныч йогышлы авыруларның таралуын булдырмаска ярдәм итәргә тиеш. Иң элек мондый тамга билгеләр белән мөгезле эре терлекләр теркәлү узачак. Соңрак чират сарык, кәҗә, кошкырт, хәтта умарта кортларына да җитәчәк дип искәртте белгечләр. Терлекчеләребез узган елны 2 миллион тоннадан артык сөт савып тәмамлады. 2022 ел башында куелган бурычны үтәде алар. Республикада сыерларның баш саны кимегәнен хәбәр иткән идек инде. Аның сәбәпләрен дә аңлатып күрсәттек. 3 имчәкле, аз сөтле сыерлар асрап кына куйган максатларга ирешеп булмый. Шушы уңайдан күп кенә хуҗалыкларда төп көтүне нәселле таналар белән яңарту башланды. Аларны күрше төбәкләрдән дә, хәтта вазгыятьнең кыен булуына карамастан, чит илләрдән дә кайтарталар. Монда хөкүмәтнең махсус ярдәм программасы да бик ярап куя, ди хуҗалык җитәкчеләре. Узган ел бер Апас районына гына да 1100 баш нәселле тана алынган. Бер өлеше венгриянекеләр. Вилдановларның фермер хуҗалыгында бозаулый да башлаганнар инде. Быел район моңарчы кимегән сөт күләмен шул таналар ярдәмендә куып тотмакчы. Бу хакта тулырак итеп киләсе видеоязмада сөйләрбез. Сыерлар моннан керә, менә монда шулай-шулай аркылыга басачаклар алар. Даяр инде астан шулай әкренләп килеп савачаклар бу сыерларны. Ничә сыер? 6 сыер кереп басачак башта. Ягъни монда 8лек бул. Может 8лек дип төртә ясарбыз. Әҗем авылы башында 24 башлык гаилә фермасы төзеп эш башлаган бер туган Вилдановлар ялан кыр уртасына менә шундый тораклар торгызган. Һәрберсе 100 баш сыерга исәпләнгән аларның. Бүгенге көндә читләр түгел, күп кенә туганнар да берләшеп эшли алмый. Ә монда ике бер туган улларын да үз канатлары астына сыйдырган. 10 елдан бирле бергә эшлибез, башта абый белән бергә эшләдек, хәзер үзебезнең балалар кайтты, алар белән бергә эшлибез. Җиңел, эшләве җиңел. Ну безнең инде һәрбер эш чәчүме анда кукуруз белән силос салабызмы, сенаж салабызмы, печеньме, ул вакытта без берләшәбез, берләшеп эшләгәчтен җиңел безгә. Калган әйберләр отдельно инде безнең акча керемнәре, башка ниләр, эш бергә инде. Әнә шулай 4 фермер хуҗалыгы тату гына эшләп килә. Терлек азыгы булган сенаж селосын да салганнар, игенен дә үстергәннәр. Бары кукуруз, борчак һәм башка азык кушылмаларын гына сатып алалар. Терлек азыгының төп өлешен үзең әзерләгәч, сөтнең үз кыйммәте дә артык югары күтәрелми диләр. Моңарчы Киров өлкәсе һәм Балтач районыннан алынган нәселле таналары сыер булган. Уртача 25-35 литр сөт бирә. Сөтнең литрын 31 сумнан сату гына аз фермер өчен. 240 гектар җир бар, но бу әле безгә җитеп бетми, терлекләр арткан шәптә, шулай безгә тагын бераз җирләр оформить итәсе була, Алла бирсә. Пока кырыйга, әнә кырыйга сату түгел, үзебездә ашатабыз инде. Шул әкрен генә җиткезәбез инде. Үзебезнең токымлы сыерлары авыл янәшәсендәге фермаларда асрала. Ә бу яңа торакларга ел ахырында Венгрия таналары сатып алганнар. Киләчәк өмет тә шушы таналарда, ди фермерлар. Безнең шартларга ияләнеп киләләр икән инде. Венгр таналары безнеңчә яшәргә өйрәнеп баралар хәзер. Сулар кергән, азык бар, ашыйлар, икесе бозаулады. 20-25 пака сөт бирәләр. Артык бирмиләр әле, әле белеп булмый, тора-бара арттырырлар, 40-ка хәтле уйлап торабыз без аларны. Сөтләрнең сыйфаты ничегрәк соң? Майлылыгы? Сөтнең сыйфаты, жирностьлары 4. Тикшерттек, шул ике сыерның безгә кызык инде ул фраза, чит ил сыеры бит инде 4% жирностьта. Әлбәттә, бөтен районга кайтарылган нәселле таналарның бире дә бер өлеше генә. Алар барысы да бозаулап сөт бирә башласа, Апас районы элек киметкән сөт күләмен куып тотар мөгаен. Әле район үзәгендәге төзекләндерелә торган сөт заводында чимал белән тәэмин итәргә кирәк булачак. 20 тонна хуҗалык караса, 50 тонна инде безнең оешмаларда фермер хозяйстволары савалар инде. Бүгенге көндә безнең теге максат Күбрәк сөт савуына басым ясарга. Белгәнегезчә, безнең бүгенге көндә Апас мал комбинаты реконструкциясе бара. Анда инвестиция 3 миллиардка якын инвестиция, 450 тонна көндәлек сөт кирәк була. Без бүгенге көндә 1018 баш алып кайттык. Бу Венгрия, Чехия, Германиядан. Бүгенге көндә күбрәк безнең эшли торган җегетләр крестьянский фермерский хозяйстволарга эләкте. Менә шул өстәп, шул шунага басым ясап, Алла бирсә инде сөтнең Апас районында күтәрү буенча өстендә эшлибез инде. Бүген районга Сәүдә сәнәгать палатасының Венгриядәге вәкиле Рузалия Вәкил кызы да килгән иде. Әллә таналар үзен таныдылар инде. Рузалия ханымның яныннан да китмәделәр. Рузалия ханым фермерларга әзерләнгән печән сенажның сыйфатын тикшерергә өйрәтте. Анда җитмәгән элементларны шул печән үскән туфракка кертергә киңәш итте. Ә без азык составында җитмәгәннәрен төрле кушылмалар белән баетуга басым ясый идек. Тагын бер сер, сыерларга кукуруз бөртегендә бер төрле зурлыкта туратып бирергә кирәклеге ачыкланды. Зная о том, что кукуруза это початок, да? Кукуруз орлыкларының барсы да бер зурлыкта булмый. Ни өчен аларны шулай бер зурлыкка тәңгәлләштерәсез дип сорадым. Алар үз чиратында сыерның эчәкләрен үлчәп, ашалган азыкның кайсы урында эшкәртелеп бетүен ачыкладык диләр. Бөртекнең шул урында тулысынча эшкәртелүе сөтнең майлылыгына да, күләменә дә тәэсир итә. Шуңа күрә бөртеклеләрне бер зурлыкка калдырып ашаталар да инде. И говорит, одного диаметра. Әлбәттә, өйрәнерлек яңалыклар бихисап. Гади фермер Венгриядә гамәлгә куйган алымнарны үзендә куллана алырмы соң? Әйе, бик кызык сөйли, ул дәрәҗәгә җитәргә әле җитеп була, сүз юк, но әзме күпме вакыт кирәк әле анага безнең системадан ул системага күчәргә. Киләчәктә андый әйберләр эшләргә уйларыбыз бар, эшләрбез дип уйлыйбыз. Ул методларга да барып җитәбез. Узган ел республикада сыер көтүен яңарту максатыннан 19 мең баш нәселле тана алынган. Аларның бер өлеше үзебезнең хуҗалыклар һәм күрше төбәкләрдән булса, калганнары чит илләрдән кайтарылган. Хөкүмәт ярдәме белән сатып алынган таналарны хәзер күз карасыдай саклау бурычы тора. Алар әле республикада сөтне арттыру гына түгел, нәсел яхшырту өчен дә бик кирәк. Татар халкы элек-электән хәләл ризык белән туклануга өстенлек биргән. Дөрес, совет чорында күпмедер тайпылышлар булмый калмагандыр. Шулай да бозавын яхшы тәрбия кылган, бисмилласын әйтеп чалган ул. Бүген дә хәләл ит ризыкларына сорау артканнан арта бара. Бу юнәлеш үзебездә җитештерелгән азык-төлекне читкә сату өчен дә кулай. Киңәйтелгән авыл хуҗалыгы киңәшмәләрендә республика җитәкчелеге дә мөмкинлекләрне гел искәртеп тора. Хәзер Татарстанда хәләл продукция җитештерүче 100-дән артык предприятие эшли. Алар арасында азык-төлекне читкә сатучылар да бар. Сөт, ит ризыклары, төрле тәм-томнар 25 илгә тарала икән. Без моңарчы хәләл ит ризыклары ясаучы цехлардагы эшне күрсәтеп килдек. Ә бит алар өчен чимал буларак чалынган терлекләр дә хәләл юл белән үстерелергә тиеш. Арча районының Күпербаш авылы фермеры Альберт Галәүтдинов үгезләрне шулай үстерергә тырыша да инде. Көндез маллар саф һавага чыгарыла. Ферма эчендә калганнары сугым өчен өлгереп килгәннәре. Аларны ашату рационы да, тәрбия дә бүтәнчә. Альбертның әтисе Гаделҗан абый боларны яхшылап ашата. Мәсәлән, яшь бозауларга печән күбрәк бирелсә, зурларына он сыптырылган бөртек салына. Бүген Күпербаш авылыннан читтәрәк торган фермада 80-гә кадәр ит токымлы үгез асрала. Бу өй янындагы шәхси хуҗалыкта башланган эшнең дәвамы. 2019 елны 3 миллион грант алдык без. Ферма төзергә дип. Шул калган бөтен әйберне үзебез, малларны үзебезнең акчага алдык инде, техникаларны, бөтен складларны үзебез төзедек инде. 200 гектар җирдә Галәүтдиновлар терлек азыгы булырлык культураларны үзләре үстерә. Бер яктан яхшы, азыкны сатып аласы юк. Тик менә таякның икенче башы эшне пошыра. Игенчелектә кирәкле ягулыкка, ашламага бәяләр елдан-ел артып тора. Симән арлыгы кыйбат, менә 26 сум 50 тиен алдык. Анасын менә шул сәгәр почти хәзер 60-ка менә. Запчасть икеләтә эшлә тартты, трактор запчастьлары. Шуңа менә шул кыйбатка чыга инде, сатып алган, сатып алсаң чирак 8 сум булгач. Ә болай хотя бы 12 сум булса, ито ярар иде ул. Эш башлагач бәяләр арта дип туктап калып та булмый, алга атлау кирәк. Бүген Галәүтдиновларның да уй-хыяллары саллы. Тагын 100 баш симертү малын салкын ысул белән асрарлык итеп яңа ферма төзергә исәпләре. Әгәр бюрократик киртәләр комачауламаса, аны быел ук төзеп куяр идек, ди Альберт. Зонасын үзгәртеп булмый, СХ1-нан СХ2-га үзгәртергә кирәк. Һәм 2 елга якын инде җөрибез шуны үзгәртергә дип. Шул разрешение булса, төзергә, шуны төзергә дип уйлыйбыз инде. Юл белән дә ни бар инде проблема, менә кыш көне пока катырган, язгы вакытларда пычракта бик читен инде. Менә юлга Минсельхозга хат язган идек инде, төзергә булышсалар, әйбәт була инде, юл белән тоже читен. Альберт симертү үгезләреннән тыш атлар да үрчетмәкче. Авыр йөк тарта торган токымлы бия тайлаган да инде. Шушы токымны арттырырга иде, ди фермер. Димәк, озакламый ат ите дә сатуга чыгарыла башлаячак. Ул үз малларын бары тик хәләл сугым цехында гына чалдыра. Хәләл итне хатыны белән Казанның агросәнәгать паркына алып барып саталар. Соңгы елларда хәләл азык-төлеккә ихтыяҗның артуын җитештерүчеләр дә яхшы аңлый. 19 елны без ярмарка җыри башладык инде. Ул вакытны теге берешәрне генә, иногда икесен алып барадыр, менә ахыры вакытта уже өчәр, дүртәр үгез алып барабыз мин бер урында, бер көнгә. Мондый уңышлы сатуның сәбәбе гади, иң мөһиме малларны дөрес итеп тәрбия кылу һәм сыйфатлы азык ашату, ди Альберт. Обычно теге кортларга там чүп белән сибәләр, без теге культивация ясыйбыз инде, әйбәтләп чүп, в основном шуңа күрә чүп булмый. Чүпкә каршы сипкән узын агулар. Агу химикатлар кулланмый гына үстереп киптерелгән печән, ашлык, әлбәттә, итнең сыйфатына уңай тәэсир итә. Фермер хуҗалыгында хәләл ит әнә шул рәвешле җитештерелә. 2022 ел нәтиҗәләре буенча 64 мең тонна сөт җитештерелде, 5 мең тоннага якын ит җитештерелде. Районда җитештерелгән продукция барысы да хәләл, ләкин бүгенге көндә әле хәләл дигән сертификатлар алынмаган. Районда җитештерелгән барлык ит хәләл бойныларда эшкәртелә. Ә менә биредә Альберт чималыннан түгел, башка хәләл җитештерүчеләрдән алган чималны эшкәртү цехы. Гыйнвар аенда гына ачылган Казанские деликатесы җәмгыяте Казанның агросәнәгать паркында 30-дан артык ит продукциясе җитештерә башлаган. Әзерләгән ризыкларын хәләл булу гына җитми әле. Кулыңда аны раслаучы белешмә булуы шарт. Бүген монда хәләл сертификаты алу буенча эш бара. Поставщики проходят контроль. Ит җитештерүчеләрнең һәр кайсы тикшерү уза. Хәләл продукция җитештергәч, без чималны теләсә кемнән ала алмыйбыз. Ассортиментка килгәндә гадәти булган сосиска, сарделькалар, пешерелгән, ярым ысланган тутырмалар, казылыклар. Хәләл тутырмага казылыкка салыныр алдыннан ит ярыларыннан, җепселләреннән арындырыла. Чимал ясаганда салына торган кушылмалар арасында бары хәләл таләпләренә җавап бирә торганнары гына сайлана. Продукция производится из сырья. Бу продукция бөтен ветеринария тикшерүләре узган һәм куркынычсызлыгы документаль рәвештә расланган чималдан ясала. Ветеринария таләпләре хәләл стандартларга да туры килә. Янәшәдәге цехта икмәк һәм кондитер әйберләре ясала. Биредә шулай ук хәләл стандартларына тәңгәл килгән тәмләткечләрне генә кулланалар. Болар шулай ук хәләл стандартына туры китереп ясала. Мы работаем на натуральных продуктах. Без натураль продуктлар белән генә эшлибез. Ясалма һәм пальма майлары кулланмыйбыз. Кремнарга сөттән ясалган 82% атланмай һәм сөт өсте салабыз. Хәзерге вакытта Казанские деликатесы фирмасы үз продукциясен Казанның 4 кибетенә тарата. Алга таба ниятләре Биектау районында ярдәмче хуҗалык ачып җибәреп, ит токымлы үгезләр, атлар үстерү. Җитәкчеләрнең хыяллары зурдан. Күрше Чувашия, Түбән Новгородтан китерелгән казылыкларга көндәш булырлык итеп Татарстанның үз брендын булдыру. Бүген беренче сатып алучылар хәләл продукцияне бәяләргә өлгерде инде. Я не являюсь чистым мусульманином, я татарин, да. Мин татар булсам да, мөселман дип әйтә алмыйм үземне. Тик кечкенәдән үк әти-әнидән хәләл азык, ул чиста, сыйфатлы һәм тәмле дип ишетеп үстем. Хәзер дә күңел хәләл продуктларына тартыла. Хәләл продукциягә чит илләрдә дә ихтыяҗ зур дидек. Бу юнәлештә эш бара. Бүген Татарстанда әзерләнә торган хәләл азык-төлек 25 илгә экспортка чыгарыла. За прошедший год экспорт продукции халяль, именно продукции, составил в объеме 6,5 миллионов долларов. Татарстаннан узган ел 6 миллион 500 мең долларлык хәләл продукция чит илләргә сатылды. Бу сан елдан ел арта. Кулланучылар нигездә Фарсы култыгы, Палестина, Бразилия һәм Россия белән чиктәш илләрдә яшәүчеләр. Дөрес, әлегә чит илләргә эшкәртелгән продукция гына сатыла. Чимал буларак ит сораучылар да юк түгел. Тик менә җитештергән чималны эшкәртеп сату отышлырак икәнен беләбез. Киләчәктә бәлки Альберт кебекләргә итне үзләрендә үк эшкәртеп сатуны җайга салу кирәк булыр. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры сездән хәбәрләр көтә. Исәнлектә күрешергә язсын.